Башкорт эпосының төп геройдарының бере Акбузатка һәйкәл куелды. Мифик аттың ташыны Бурзянском районы йылкы сыккан күлиянда урынлаштырылды. Һаумагыз эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсимә Иштанова. Программабыздың кунагы Башкортостандың күсемһез мәдәни объектларда хаклау һәм файдалану буенча гыйльми итештерүдәге итәкчесе Данир Гайнуллин. Данир Ахмедович, һаумагыз. Һаумагыз. Шулай итеп, һәйкәлде урынлаштыру һәм бидә эшләре тамамландымы әле? Һәйкәлде урынлаштыру, бидә эшләре тамамланды. Үткән атларга архитекторларыбыз, скульпторларыбыз Өлфәт агай Кабагышев барып карап кайттылар һәм менә алакы штрихтарын эшләйбез инде. Һәйкәл тирәһендә матур итеп тротуар эшләү таштан килгән туристларга карарлык мөмкинчелек булган өчен автомобильләргә тукталык урыны билгеләйбез дә. Без инде июль айында ошо һәйкәлде матур итеп тантаналы итеп асу өстендә торабыз. Акбузатыбыз күккә карап матур итеп урын алды. Һәйкәл ничек килеп сыкты? Бейеклеге күпме? Зур һәйкәлме ул? Зур һәйкәл, суендан коелган һәйкәл, 7-8 метрдан бейекрәк матур мәһәбәт һәйкәл, канаттарын килеп торган, эпостан ничек күрәтләнгән, шундай килеп сыкты. Уның теге иярләнгән, көмеш нидәр менән, югәндәр менән нидән аркаһына алмаз кылыс коелган, канаттарын яйып тора, сынапта, менә без Акбузатты ничек күз алдына китерәбез, шундай килеп сыкты дип уйлайбыз инде без. Булында скульптор Өлфәт Кабагышевтың иҗади һәләтләрен әйтеп китүдә урынлыдыр, чөнки исләйм, уның бер тапкыр ул шулай үзенең иҗади хыялдарын ортаклашкайны, Урал-батыр эпосының шундай мифик геройларына аерым бер шундай парк булдыру дигән хыялы бар иде уның. Канәгатьме үзе? Үзе бик канәгать. Өлфәт агайның хыялының бер өлешен тормышка ашырдык дип әйтәк тә була. Снапта безнең конкурска бик күп тәкъдимнәр булгайны, менә шу Акбузат атын һанландыру буенча, ләкин без Өлфәт агайның вариантын хайлап алдык, чөнки ул снапта бик эпосты өйрәнеп, уны ныклы белеп, һанландырды һәм ошын тормышка ашыруда шу хәтлем үзендә нык торды. Менә күмәкләгән яу кайтарган диләр бит инде тырышлык белән менә һәйкәл, мәһәбәт Башкортстан халкын әйтеп шатландырып уйдырунun тарихи урынын эпосларда күрсәтелгән йылкы сыккан күленә сыккан урын әйтте биләп алдык димәк. Башка мифик заттардан һандары булырмы монда? Булыр дип уйлыйм, чөнки гомумән безнең Бурзян төбәге шул тирәләр ул эпостарга, легендаларга бик бәйле урын. Без ошо дөнья кимәлендәге Шүлгән музейын төзегәс, үзебезгә тагыла бер максат куйдык. Унда килгән туристлар, килгән кешеләр күп объектларда булырга тиешләр, бик берничә көнгә үзләрен кызыксындырырга тиешләр дип. Менә Шүлгән музейын төзеп ятабыз бит инде әле. Акбузат һәйкәле булды. Киләсе проектыбыз безнең солык-солыкка, башкорт балына арналган музей буласак. Һәм инде тагыла яңа һындар, яңа теге легенда эпостарының геройларына тагыла яңа образлар тудырыбыз дим. Чөнки турист килгәс, ул бер генә музейга, бер генә мәмерия кирип сырга тиеште, ул бөтә ошо тирә-яктың тарихын, легендаларын өйрәнеп, Башкортстандың табигатен хокланып кайтырга тиеш. Тагыла шуны әйтергә кирәк, Акбузатка һәйкәл ул бары тик мифик персонажга гына һәйкәл түгелдер, мөгаен башкорт атына һәйкәлдер. Шулай бит айрыста быел бөек киңүнең 75 еллыгын билдерәгәндә. Шулай снапта был үзенә күрә теге бөтә башкорт атына, бөтә башкорт халкына матур бер һәйкәл булды. Һәм Акбузат ул теге башкорт нәселендәге аттарның иң беренчесе булып тора бит. Уларны йылкы сыкканнан алып сыккан, батырды батыр иткән ат. Батырды батыр иткән ат һәм менә бу бик символиктер дип уйлыйм. Һәм музей турында әйтеп үттегез, билгеле булуынса, уның әле бинаһы әдә шулай бит, билгеле эшләре тамамланганмы? Әлеге көндә музей төзелеп, бөтә корпусы эшләнде һәм уның тышкы билгеле эшләре бара. Бик авыр процесс, чөнки музейның формалары геометрик яктан төрле хыналыштар менән эшләнгән, бик кызык итеп эшләнгән. Ул капыл караганда, хатта мәмриянең кергән yerine лә, менә музейга кергән ер, мәмриянең кергән yerine һәмак итеп эшләнгән. Шуңа күрә әле алюминий профильләрдән шул монтаж эшләре бара һәм ноябрь айында төзүчеләр безгә музейның бинаһын төзеп бетеп бирергә тиештәр. 2020 елның ноябрьнән киләсе елның июль-август айларында без эстә экспозицияның монтаж эшләрен үткәрәбез һәм инде яйгә киләсе елга Алла бирһә асырбыз дип уйлыйм. Әлеге көндә безнең галимдәр, безнең архитекторлар, конструкторларыбыз, дизайнерларыбыз әле эске
биделиш менен эски экспозиция менен шөгыльлөнө. Бында биз бик күп галимдерди келип иттик. Мәскәү, Санкт-Петербург, Екатеринбург ситиллердәге консультанттар менен бергәләп эшләйбез. Чөнки борынгы таш буат тарихы бик кызыклы, ләкин безгә ул тарихты тагыла башкорт халкының тарихына бәйләп, безнең эпостарыбызга бәйләп, ошы егерлеккә бәйләп югары кемәлдәге музей эшләгәбез килә. Үрәгә киткәнсә сыныпта туристларда берничә көн безне кызыксындырырга һәм ялеп итәргә тиеш. Менә шул мәсьәлә өстендә эшләйбез һәм бик кызыклы итеп экспозиция эшләргә тырышабыз инде. Экспозициялар арасында нинди кумарткалар булыр? Унда беренчедән Был бары тик кумарткалардан гына торган музей буласак, ничек күз алдына китерә? Менә музейди кумарткалардан гына торган музей итеп күз алдына китерергә ярамый. Музей бүгенге көндә ул төрле яклы комплекслы шундый бина. Бында экспозиция бер ягынан баһа, унда кумарткалар менән бергә төрле яңа экрандар, яңа ысулдар баһа, төрле безнең күп кенә кумарткаларны кулга тотып карау мөмкинчелеге буласак, тактильный итеп атала ул нидәргә шуның нидән мәмәриянең нидәр итендә күсермәләре буласак бит инде факсимилерлары, унда бездә француз специалистлар эшләячәк. Шулай ук балалар өчен ике фәнни үзәк эшләячәк. Унда килеп мәктәп классында куйган балалар дәресләр алып, борынгы тарихты өйрәнеп, урындагы ерлектә тарихты өйрәнеп кайту мөмкинчелеге буласак. Шулай ук лабораториялары, бу бит музей гына түгел, бу фәнни үзәк. Бunda лабораториялар, төрле оборудование һәм хранилищелары буласак, бunda инде галимнәр эшләячәк. Улар мәмәрияне өйрәнү, тирә-яктагы мөхитте өйрәнү, тирә-яктагы безнең тарихты өйрәнү белән мәшгуль буласаклар. Шуңа күрә был комплекслы шундай бина, шулай ук төрле конференциялар, фәнни конференциялар үткәрү өчен 110 урынлык, 45 урынлык конференц залдары була һәм тышта инде 700 кешегә нителгән исәпләнгән амфитеатр менән сәхнә эшләнек. Чөнки мин беләм, бундай тарихи урында фольклор фестивальдары, концерттар үткәрү, килгән туристларга фильмнар күрһәтү, төрле шулай ук Урал-батырның эпосын һөйләү буенча балалар конкурслар үткәрү өчен байлансык кирәк. Һәм шуны исәптә тотып, безнең архитекторлар бик кызыклы проектлар димитиләр. Улар нидән бинаның бер өлешен, бер як стенаһын сәхнә итеп эшләнә һәм уның каршына амфитеатр эшләнәләр. Бу үзенә күрә теге арзан һәм уңайлы килеп сыкты. Сынапта менә хәзер һанап үткән барлык сараларда үткәрер өчен урын да кирәк бит инде. Анда бик тар гына тарлавык, кайдан урын таптыгы дигән урын да туа шул вакытта. Туристлар өчен, әгәр дә кырагай туризм өчен ул ничек әһәмияте булырмы? Гомумән бүген бына әле туристлар өчен Шүлгән таш асылганмы? Бүгенге көндә минем белүемчә Шүлгән таш мәмәриятенең туристлар өчен эшләнгән маршрутлары 300 метрлык маршрут асык. Унда туристлар килә ала. Гомумән хәзер инде Акбузатта килеп күрә алалар. Акбузат һәйкәлендә килеп уның эргәндә фотога төшәләр. Унда кирәкле телефон, интернет селтәрләре үткәрелгән. Безнең гомумән киләсәктә нибез идеябыз бында күбрәк карагай турист түгел, ә оештырылган туристларның килүе. Әлеге көндә шул безнең проект группаһы ошо музей комплексының ошо Шүлгән таш эргәһендәге бөтә генераль проектын өстендә эшләйбез. Бында музейда гына түгел, ә уның эргәһендәге теге хату мөктәләренең, визит центрның эргәһендәге гостиницалар, отельләрнең, елга буендагы ял итү урындарын бөтенләй бердәм проект менән эшләп, шуны тормышка ашырырга дигән үзебезгә максат куйдык. Чөнки кеше килгәс монда комплекслы ял итәргә тиеш. Музейда килеп күрергә, агыйделгә төшеп һау инергә мөмкинчелеге булган. Бында гостиницаларга, кунакханаларга утырып урынлашып яшәргә, кафеларында тәмле итеп ризык ашарга мөмкинчелеге булырга тиеш дип инде. Ниһаять, ниндидер зур хыяллы тормышка ашыр түгелме? Әгәр дә был һез һөйләгәннәр барыһы тормышка аша эшләнә. Мин уйлыйм шулайдыр дип, чөнки касандыр хәтта монда музей төзүдә хыял ине. Бүгенге көндә музей төзелеп килә. Инде бөтә нәйләрендә, бөтә инфраструктурасында тормышка ашырга, мин уйлыйм, аснапта хыялы тормышка ашыр. Яңарак кына онда республика итәкчесе Ради Фарид улы булды. Аны ошо безнең проекттың эскизын күреп ул хупланы һәм безгә киләсәккә эшләргә үзенең фатихаһын бирде һәм бүтән министрлыклар, ведомстволар белән Бурзян районының администрацияһы менән улар да безгә менән
бергә матур итеп эшләйләр. Мин уйлыйм, бұл эшебез дә бар еренә еткерелер дип. Был эште эшләгәндә һез нимәләргә таянып эшләндегез? Чөнки был беренче Россиядә шундый музей комплексы туризм үзәге шулай бит аңлавымса. Был осырга арналган дип әйтәләр. Балалик осырга арналган беренче музей һәм без иң беренче монда сит илләрдәге, Европа илләрендәге, Франциялык, Испаниялык шундай ук объектларны карап, өйрәнеп, уларның галимнәре белән кәңәшләшеп эшләнгән эш булды һәм без моны уларга yetkirige tırışıp, hatta nemelerdeler, onlarda olup getirge tırışıp işlendik. Hem bu Avrupa'nın kemelindeki müze bulurga teştigen uydabız. Hem dünya kemelindeki bina şunda yönelişte işlegen muzey, biz biliriz, ol biz UNESCO'ga inirge teşbiz. UNESCO isimligine, әлеге мәлдә UNESCO isimligine iniyor boyunca nindey hunғы яңалыктар бар. Bilem бұл бик катмарлы эш. Катмарлы эш, UNESCO кумарткалар исемлегенә инерү катмарлы эш. Буның өстендә 20 кешедән торган Рәсәй галимнәре группа эшләй бүгенге көндә. Мен сонда өстендә эшләйбез. Моны бүтә шулген таш мәмриһендә эшләгән эшләр, моны реставрация, баскычларын эшләү, ундагы режимнарда эшләү, музей төзү, ошо асфальт юлларда халу, уңайлыктар эшләү, ул бүтәһеле моны ошо ЮНЕСКОга инү өчен эшләнә. Бұл әдірлік іштері. Бұл әдірлік іштері. Мұна ошу іштерді келіп көргенден ЮНЕСКОның комиссия, олар өдерінің енді нейін береге тейш, Фатихан береге тейш. Сынапта тарихи құмартқығызға тейшінсе, иқтибар менен қарайығыз, тейшінсе финанслау албарағыз, тейшінсе фәнни іштер албарағыз, тейшінсе инфраструктура ішләгендігіз, ол туристардың келіп көруіне, олардың мұнда болуына мүмкіншіліктер тудырғанығыз, деген недер қойғас, олар өдеріне Хагымтайга сентеп безнең снапта бу процедура еңгеләп барасак. Димәк, әлеге вакытта шүлгән ташта барган эшләр ул безгә бер яктан сәм, һәм икенче яктан дәрттә өстәй халга. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Эшегезгә уңышлар теләйбез. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, һезгә күсемһез мәдәни объектларда хаклау һәм файдалану буенча гыйльми итештерү үзәге итәкчесе Данир Гайнуллин белән әңгәмә тәкъдим иттек. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Һау булыгыз.